Biz hozirgi vaqtda piramidada TMTV premiyasi bilmayman narsa boshlangandir. No barliq kishida piramidani ostinizga keltira. Shunga ko'ra ne uchun kishilarning kayflari aybat hamshirchilarning Ketimeti reportaj. Keti. TMTV rahmat. Keti. Давайте в эту сторону. Пошумим! Вот Азалига любой вахта утсеры, потому что всегда эффектно. Кстати, bu нинди репортаж екенін білесің? О-о. Yok. Кити-мети. Хотя бы оно болса да кити-кити дейін. Просто вот ол сезерге тиіштігір мысалы. Кити-кити. Сезмей. Ну хотя бы мені. Рахмет айдарабай. Кстати, имеш-мемешлер ерей. Сахна артында нендідер кити-мети репортажы бара деп. Шаңа көра біз ол кити-мети репортажын беріп жібердік кішіге эстафета боларақ. Ол қазіргі уақытта Хания Фархиде. Хания апа ол кити-метини ялғышмасам Рифат Зариповны көтіп тұра, қазір шоңа кити-метини күшірешек. Кити-метини күшірешек. Шоңа көра әгерде кити-мети болып алса, аптырамағыз. Значит, бұл кити-мети. Қызық. Бұл біздің кити-мети репортажы һәм сізге бір кішіні кити-кити етерге керек. Қазір өтіп кеткенін қарап тұрабыз. Рифат, Хания апа шақыра сені. Кити-мети етіп аласың. Сағындырасың. Рахмат. Кити-мети. Рахат болып кетті әлі. Кстати, бұл кити-метини сеңа бердік. Сен бір кішіні кити-мети етерге тиірсің. Орта. Давай. Инди бі, қаралы, келелі. Сені кити-мети еткендері бар ма? Кити-кити еткендері бар ма? Кити-мети бар. Шаптық. Мен сенің шығыш алдынан қарап тұрдым. Сен Хания апаға бек қотығына бұлыштың бүгін сахнада. Мен әнді бұл джентльменнің хисімі. Әлбәттә, Хания апайны мен бик тә якташ беренчән һәм просто мин уларның җырларында туып үстем. Уларның җырларын яратып тыңладым. Әлдеремешкә кайтам әле. Давай бір куплеттен шуны. Куплет ул да припев. Кстати, біз единственный микрофон, который бізде жынны микрофон. Йөне үсә дә. Жынны үсә, кстати, әгәр дә ялған наслар тағында үсә. Ала. Әйтергә, ала әйтеп тормайм. Кстати, бұл шундай репортаж, кити-мети репортаж бөтен нәрсәне әйтсәң дә ярый. Да, моны ашырга ярыймы? Нимә эшләр? Аны менә кытыкларга гына ярый. Сөйләш, брат. Сөйләш. Алло, Зинера, мен Балмай корпорациясына программаға интервью берем, шоңа күрә сен. Балмай ижат төркеме. Ижат төркеменә. Шоңа күрә сен. Мен сені яратам жаным. Мен сені яратам жаным. Түш біздің янға. Давай хәменем. Сені шақыраларым. Сен нәрсә, ассиминатор что ли? Тип того. Ассиминатор? Сен кімні аталандырасың? Ведущийларын. Алып барушыларын. Сен Сафаров турында шо дейсің? Жоқ, жігітлер анда қазір. Салават Фатгединов тамында, Радик Юлякшин тамында, кстати. Көрдім мен аларны. Алар сөйлешелер ме екен? Әлбәттә, фотоға да түшә алар. Түштілер ме, уже или түшелер ме? Түштілер. Реально? Түшәләр дә инде. Честно. Матур итеп сорасаң түшәләр. Кстати, сен за кого болеешь? Салават Фатгединов Абигамы или Радик Юлякшин? Секундтан соң айтатмасаң, значит, Радикка. Мен, конечно. Қада қатсың? Салават. Сахнада Азалия Зиннәт чыгыш ясык. Кстати, телевидение гиганты буларак яшәү, бу уйлар белән яшәү, бу синанда бу дом белән яшәү ничек ул? Bizde anda don yok inде gigant turunda söyleyeyim. Başka ülkede gigant mı diye sorarsan belki joylagan olur gibi. Бля, ансаның уже РЕН-ТВ после ночи. Кстати, самый бестолковый репортаж. Келегіз. Гүлнас, кит рахмат айтат бик зур. Сахнада каушатам вообще публика нинди, публика отдача. Мин беренче чыгыш ясадым. Шуңа күрә бик отдача. Кстати, русча татарча сөйләшәләр. Серьезно? Башкорт ТВ. Шучу. Син яраткан кумирың бүген сахнада бармы? Кумирың. Татар эстрадасы кумиры. Эльвина.
Bir jырчы senin ijatыңа гашык булуын айтты. Симон. Икән бу. Берсе мин һәм берсе Гөлназ Батталова булса сәлам җибәрде, кстати. Кайнар сәлам җибәргез һәм кочакларга кушты. Так что кочаклыйсы булайын. Рәхмәт. Biz senin bilen bir etlik işlerge tiyiş. Nasıl mı? Просто үткән кешене просто кытыларга тиешбез. Мәсәлән, иркә килә. Ул бит мине кыйный. Башкортстан ТВ. Ул бит мине кыйный. Кыйный. Ул кыйный. Ул, кстати, нәрсә? Ул шатраган. Ул бик эмоциональный кеше. Өлгердек кытиматив. Вот, кстати, менә бер кыза кермә йөрим намда карап. Беләм дә бак. Кстати, как син ана теге качок? Уң якка кара, уң якка. Юк, мин аны кытыкламыйм. Каушыйсыңмы или? Мен мәсәлән каушыйм. Аны кыталарга. Чок кытимати электен. Кстати, син кытимати, хәзер син кытиматины башка кешегә җибәргә тиешсең. Кстати. Без нәрсә юк, нәрсә эшләгән белмибез аны. Син адамы аны ничәгән? Азалия, Зиннәт әлегенә минемчә камера бик урынлы тора иде. Ne, temle bozdu, gördün mü sen? Аның менә бу соңгысы да тәмле бузды, кстати. Әйдә, син миңа соравны бирәсең инде. Кстати, мен сиңа сорау бирәм. Или монда бу нидә репортажда сораулар юкмы? Бу единственный репортаж, монда сорауга җавап бирмиләр. Җавапка сорау бирәләр. Кем әле бу җырлый? Радик Юльякшин. Мин аны яхшы беләм. Яхшы беләсез. Яратам. Аңа әле 18 тулдымы? Тулган инде. Яхшы җегет. Бик тә. Безнең монда билетлар ничә сум? 600 суммы? Мин пригласительный буенча. Значит, сезне уважать итәләр. Алар 6000 алдылар. Минем походу шәшаның шигылы. Да? Һәм TMTV премиясына чакырыла татар малай, көчле кул чабулар белән бу TMTV кубогы сиңа. Мондай бары тик синдә генә. Ренат, әйтер, пожалуйста, синең кичерешләрең нинди? Что ты чувствуешь? Беренчедән инде бу премия. Давай лучше тегеләй. Тагын. Көттем мин әйме. Бу премияны алыр өчен мин йокламадым. Әйме, подписчиклар накручивать иттем әйме. Татар малайны беләсеңме? Беләм. Татар малай ул, ялгышмасам, 40 мең подписчик. Анда. Синдә ничә подписчик? Белмим, мин хәзер аңардан барып сорыйм, ул подписчикларны ничек җыйгандыр. Һәм мин дә шул 40 меңне булдырасым килә, минем 4 мең генә әле. Минемчә, аны накрутка по-любому. Минемчә тоже по-любому. Хәзер инде менә бу премияны ала бирсә, Кстати, не шути. Ана соңына тында күрәсеңме, Рамзан Кадыровның ерак туганы тора. Накажет. На всякий случай, татар малайның ярты подписчигі накрутка дип әйтә аласыңмы на всякий случай? Мин моның бу турыда яшермим, мин бу турыда хәтта Ренат килер, пожалуйста. Инстаграмга инде күптән нинди жалобаны язып җибәргән идем. Достар, TMTV премиясы, шуңа күрә барысы да булырга тиеш дуслыкта. Дуслык бер-беребезнең кулларын кысышырга кирәк, минемчә егетләр. Көтим итеп. Тотып карасам ярыймы минем? Ярый. Мин тегене Бик очлы. Тегене кемнекендер төшереп җибәргән мин. Да, төшерә күрмәйин дә. Ну, на всякий случай. Да ладно, ул же Менә ул бик очлай бер. уже төшерелеп калган. Өйдә теге ни? Читкәрәк алып куйырга кирәк өйдә. Кстати, син, мәсәлән, монда бер ярты сәгатькә калдырып тора алыр идеңме моны? Юк инде, ничек инде? Ну, конечно. Его реально бик авыр вообще. Нәрсә? Бу, кстати, без моны букет урыннарга табызаннар, артта микрофон. Сахна артында. Кем тота шул кияүгә чыга микрофонга? Халык сынамышларына ышанасыңмы, Айдар? Нишләп ышанмаска, ул бит Это единственное телевидение, которое Айдар Кадыр Айдар Галимовна бүлдереп була и үтеп тә була. Үтеп кит. Вот истә калдыр әле, пожалуйста, аны, на всякий случай истә калдыра кергән. Әгәр дә кос аягын күтәреп торса, Лилиана Эрназарова мотор җырлый. вот. Офигеть. Кос аягын күтәреп торса нәрсә була? Нәрсә була инде? Бу, знаешь, теге казымасы җитә. Минемчә, мин буларга әйтәм инде. Озакламый каз бәбкәсе чыгачак. Көннәр җылыта, что ли? Юк, суык була кыш. Аяк сынган.
Zeynep baba aytdi qozun masana deydi. Kimden düşünmedi? Bilmeyeyim ansın. Kısaca bu dürüst. Bilmiyorum. Yok, narsa bilasın? Yandı yok. Mine bilmeyeyim. Anda yok. Anda yok? Anda yok. Tavuk təpiyin көтәрәди. Kirte arqılı malay. Ашаған 15 кило қалай. Züfer abi mında, sizin mında ekanını bilemem. Uzatып қойды өзі. Біле. Kilip alamı. Kilip olmasa Келіп yesişte. ала ертеңі Мәскеуге де ұзата әлі ертең ертік. Зөфәр абайың. Bugün ben sizge bir alam taksi krasavчик келе бермесін, қайтарып қоялар бір красавчик. Бір красавчик білен шықтым енді қызыл дорожкадан менің достым Эрик білен. Шоға көре меға жеткен ол красавчикті керек мей, рахмет. Kısaca siz Başkırstan'dan mı? Yok. Qaylardan? Qozondan. Qozondan. Qonaqlar qaydan ekan? Qonaqlar Boshqirdiston. Başkırstan kanalı bu. Selam Bashkiriga, men anda o'qidim. Başkırstan rulet. Orada burası. Gelip yatқан şu. Normalde gelip. Bu bilasın mı indi reportaj? Bilmeyeyim. Әлеге. O kadar. Kıtımeti. Kıtı. Bu prям tege repetir şekilde prям şun kelip çıktı. Sizin bilen Lenya Хайруллина idi. Көңілні көтердіңіз, рахмет. Azat очень большой риск. Belki seni yuvaltırız. Tege yatkan kişini barıp ketimeti yasıra gerek. Mana tege. Akırına. Ketimeti. Просто ketimeti. Только тирге тиш түгілсің. Тирге тиш түгілсің. Просто акырына қытықла. Все, болды. Bu ketemetiydi. Azat ham Alsu Fazlıyevlar. Nişi kadar Filiz? Ну, халлар инде, ничек дип әйтим, изге булырга тиешинде әлбәттә, ләкин Ни өчен шуны микрофон? Чөнки кетемети. Чөнки хәзер озак көтеп, хәтта микрофонда сакаллар, мыеклар җибәрде. Ну, ни өчен кетемети икәнен күрсәтимме? Сентябрьдән чап урман суы түгел. Урман суы беләсезме кайда чыгарыла? Çünkü bugün залда крешеннәр дә бар, шуңа күрә Раевский источник алмасын. Аларга хөрмәт yüzünden. Как говорится, кетемети. Сен җырладыңмы? Ana jırladım, özümden en yaratkan jırımı jırladım. Kırkeli. Yok, min baramdan современный latqa jırladım. Bir kuplet. Zaman şey tep. Bir kuplet. Min baram. Param. Bu sizden mikrofona da iskilen şeptir. Кстати, bu biz sana spesial uğramdan taptık. Yataydı bir sakalga çıkarmasın. Bu Nur Ahmet Safi'nin sakalından kalgan ayber bu. Bu siz kalaşak. Elbette. Min yaratamam Nur Ahmet abi. Balmayıca Türküme! Ketimeti Show! Ketimeti reportaj to есть. Enver sizge aşıyı mı? Бекташи. Молодец. Estraddan neçə yıllık күзәтәсез инаны? Честно говоря, ikinci тапкыргына күрәм. Лучше дөрес әйтергә. Ну, бигышый. Мин дә беренче күрәм әле. Мотор җырлый. Qarali. Kim için can atasın sahnede, jırçılar arasında? Jırçılar arasında, elbette birinci sırada bu ne bu? Bu teki mehanesiz sırav, gereksiz sırav, tuzsuz sırav. Yaraşıyor. Çünkü bu nese? Çünkü bu ketimeti reportaj. Çünkü bu ketimeti reportaj. Zinhar için bir kişinin ketimetiğini hesap olarak gerek. Mesela Rıza Ramazan. Ketimeti. Şems ketimeti. Ketimeti. Qopqa üstünden uçkan qarga. Тұтырғаша. Дұрыс. Андыйны тоже білмеймін. Потому что анды бар. Да? Нәрсе бұла? Хайырлыға була. Ярар, қорғаларны қарап қана тұрмын. Қарабыдай тары кирте. Ошарға ирде. Кирте тары басуы. Bir qaşanda
TM-TV kanalında bulmayacak. Академити Her vakit bulacak. біздің білен бұлығыз. Бұл Айрат Ильясов. Айрат, өзіңні яратқан тамашашыңа бір сөз айтәлі. Мин ардым. Әйтірге де көңілсіз TM-TV премиясы ақырына яқынлаша. Барлық болған номератлар сәхнәдә. Халықныкы, үзіміздікі, саламат! Кіші көрмәгенде ғана тұт. Яшырап қой, кіші көрмәсін. Біз сенің білен еке күні қалдық. Кстати, саубулашақ табыладыр. Кітеметті репортаж ақырына яқынлаша. Һәм біз бірге саубулашабыз. Қарамышы қалмағыз, қарағыз. Біз әлбәттә кітеметті традиция бойынша бір-бірімізді қатықлайбыз. TM-TV, сен кете-кете. Кити. TM-TV. Қарамышы қалмағыз. Пока. Концерт бітті елек көйтамыз. Бітті что, неше сағат болды бүгін? Неше сағат барды бұйыл TM-TV? 7-8. Әйдә кеттік. Все, салаватта кештік. Я в Венгрии тоже. Әйдә қайтып ятырсың. Қайтек. Әйдә. Что-то қобырға ұрта. Сен алма не тошадың? Жоқ, бүгін қатықладылар мені. Бұл кітеметті репортаж еді. Кеттік, Аллам бел. Опа.